Башкорт энциклопедия фәнни учреждение Башкортостан райондарының энциклопедияларын нәшер итте. Һаумһагыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкорт энциклопедия фәнни учреждениеһының гыйльми мөхәррире Гөлдәр Ишкилна. Һаумһагыз. Һаумһагыз. Гөлдәр Әхмәдиевна, шулай итеп, берничә районның энциклопедия нәшер ителде. Бына улар өстәлдә. Был энциклопедияларда нинди мәгълүматлар тупланган? Бына быелгы гына елда сентябрь айында сентябрь башында бул китаптардын тиражын алдык. Һәм бул безнең бик зур эшләрнең беренең һөдемтәһе инде бул. 5 район бул Дүртөйле, Тәтешле, Бүздәк, Сакмагыш һәм Тоймазы. Төньяк Көнбайыш райондардын энциклопедиялары һәм бул безнең дәүләт программаһы буенча эшләнде. Бына Башкортстан Республикаһының дәүләт программаһы буенча сиктерендә был эш башкарылып сыкты һәм ничек әйтергә, эш башланган инде гыйнвар айында 2020 елның гыйнвар айында башланган һәм бына ел ярым эсендә без бу китапларны кулга алу бәхетенә ирештек. Ел ярым эсендә 5 энциклопедия. Кемдәр эшләне? Әлбәттә, Башкорт энциклопедия хезмәткәрләре бездә эш ничек оештырыла. Бына без задание алгандан һоң, хөкүмәттән задание алгандан һоң бездә эш төркемнәре оештырыла. Бына 5 эш төркеме оештырылды 5 китап өчен һәм уларның һәрберенең җитәкчесе тәгаенләнә. Бына Бүздәк районы энциклопедияһының җитәкчесе мин булдым һәм безнең группаларында эш төркемендә күпме кеше була инде 3-4 кеше, 5 кеше кайбер мәкалә бит күмәкләп бер-беребезгә ярдәм итешәбез. Үзебезнең генә энциклопедия түгел, параллель рәвештә башкаларга да ярдәм итешәбез. Эш бик кызу барды. Катмаштан кемдердер авторлар дияле бит. Мәсәлән, туган якта өйрәнүчеләрдә. Әлбәттә. Бүздәк районының Материаллар безнең килә райондан. Әмма ләкин уларның теге материаллары битендә район кемәлендәге материаллар. Без уларды республика фәнни күзлектән үткәреп материалларны фәнни төс бирәбез инде энциклопедияга. Чөнки безнең энциклопедия гыйльми басма дип атала бит инде. Һәм фәнни текстларга ала талаптар икенсерәк. Шулай. Бүтән икенсе безнең методикабыз бар, үзебезнең талапларыбыз бар. Әлбәттә без уларды шартына килтереп редакторлар беденде ул текстларды. Һәм безнең авторлар әлбәттә галимдәр, фән докторлары, фән кандидаттары, шул крайда өйрәнүчеләр, укытучылар, медицина хезмәткәрләре һәрбер өлкәдә эшләүче кешеләр үзләренең өлешен бу китапка индерделәр. Районның музей хезмәткәрләре, районның ЗАГС, архив хезмәткәрләре, гомумән битараф булмаган, үзенең районына битараф булмаган һәркем үз өлешен индерде бу китаптарга. Бына багаса республиканың кайбер райондары, бына район турында тулы мәгълүмат биргән йыентыктар бастырып сыга ине. Энциклопедия ошо йыентыктардан нимәһеннән аерыла? Беренчедән фәнни күзлектән язылган дигән тагыла мәгълүматлар байлыгымы? Нисегрәк? Нисек әйтергә, бұл китаптар, быға тиклем сыккан китаптар, улар битендә кемдер шәхси, кемдер тарафынан әзерләнә. Шулай бит, крайда өйрәнүчеләр, ошо районда туып үскән бер крайда өйрәнүче кеше уны әзерләй бастыра. Һәм ул әлбәттә энциклопедия дип атап булмай уларны. Улар энциклопедия түгел, улар ошо крайда ине улардан сагыл, ине абында күрәбез, тышы менә күрһәтергә лә мөмкин алып. Бына бер форматта эшләбез, безнең үзебезнең калып бар. Башкорт энциклопедияһында сыккан басмалар тик ошындай гына форматта сыга, һәм бына үзенең бидәгән әйберләре бар бит инде, ошындай форматта гына сыга. Бу безнең бренд дип әйтергә була инде. Бу безнең бренд һәм безнең бүтән китаплар аерылып тора башка китаплардан, башка басмалардан. Бына һезнең кулыгызда Бүздәк районының энциклопедия һәм күрәбез онда райондың гербы төшерелгән, шулай беренче битендә. Һәрбер район энциклопедияһында шулай герб төшерелгән. Был һәрбер районның үзенең тәүге китабы дип әйтергә була инде. Шулай бит инде. Это иң тәүге китабы, иң кадерле китабы. Сынапта бына безнең әле 3 районда презентация үтте һәм бөтәһе быны һыдык астына алып үтте. Бұл улар өсөн бик зур шатлык булды. Бұл энциклопедиялар һәм безгә бик зур рәхмәтләрен әйттеләр. Бұл әлбәттә безнең генә хезмәт түгел, ул бергә район белән эшләнгән бик зур хезмәт һөдемтәһе. Бұл китаптар әлбәттә беренчедән район халкы өсөн кадерле, икенчедән тагы кемдәргә кирәк булуы ихтимал?
Район халкы гына түгел инде, гомумән республикага файдалы. Бына без бага тиклем бит инде республикага арналган томда 7 томлык тәүдә рус телендә сыгардык, аннан соң уларны башкортчага тәрҗемә итеп 7 томлык башкортча сыгардык. Бу безнең республика кимәлендә республиканы яктырта. Бу бит инде менә ошо калыпты без хәзер районга халдык, әйбет. Менә безнең дөньяла 200 ашы ил бар. Менә шуның бөтәһелә тиерлек әле энциклопедия үзләренең энциклопедия юк бөтәһенеңдә. Әмма ләкин менә безнең Башкортстанның бар бит инде энциклопедияһы. Һәм менә без һәр бер районда без ил кимәленә күтәрдек. Ул бер район үзенең энциклопедияһы бар икән, ул ил кимәленә күтәрелде. Һәм менә масштабтар зурая, киңәя бит инде, шулай бит инде. Без республика кимәлендә яйнак кына бирһәк мәгълүматта һәр бер район турында. Ә бында бу китапта бер район турында безгә уңайлырак. Был район турында бик күп мәгълүмат бирә алдык. Менә шуныһы менән ул аерылып тора. Район энциклопедия һәм бында менә мин Бүзәк район энциклопедияһы турында үзем эшләгәс әйтеп үтәм. Бында без беренче тапкыр шәҗәрәләрне бастырдык. Менә уның китаптың артында без өстәмә дибез инде, өстәмә приложениялар ничек бу? Кушымталар бирдек. Һәм бына без унда беренче тапкыр безнең тарихта тиргә була. Менә ошондай шәҗәрәләр бирдек. Был беренче тапкыр менә бындай күренеш. Шәҗәрәләр улар ошо ырудың Бүзәк районында яшәүче кайһы бер ыруларның шәҗәрәһе инде. Менә улар безгә бирделәр. Бик тырышып, матур итеп эшләп, менә без уларны ошонда бастырдык бит инде. Шуга был китапларның шул кыйммәтле шундалыр дип уйлыйм. Һәм был эште башка районнарда, башка китапларда әлегә юк ул шәҗәрәләр. Әмма башка районнарда был башлангычты күтәреп алырдар дигән һәм тырышырдар дип уйлыйм. Менә мәгълүматты күбрәк бирергә тырыштык инде. Бына республиканың башка районнарының, башка муниципалитетларның ошондай бай үкмәткеле, ентекле энциклопедияларын төзү ондай планда бармы? Планда әлбәттә бар. Без әлеге көндә бына ошо 5 энциклопедияны эшләгән арала без башланык эште Кыйгы районы энциклопедияһын башланык, Бөрьян районы энциклопедияһы. Улар инде үзләренең менә йомгаклау этапында баралар, финишка якынаябыз. Шулай ук тидән улар быелгы елда булмаһа, киләһе елда улар дөнья күрәсәк. Улар да был район кешеләре бик актив рәвештә әлеге безгә ярдәм итәләр был китапларны эшләүдә. Бөтен республика халкы менән эшләгән тагы бер проект бар. Ул да булһа 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы яугирларының исемлеген төзү. Бына был йыйынтык уның өстендә эш ничек барды? Ул тулыландырыламы әлеге вакытта? Бездә был эш турында әйткәндә, был хезмәт турында әйткәндә, ул безнең бөтен дөнья башкортлары курултайы башкарма комитетының инициативаһы менән был эш башланып киткән ине, мин беләм. Улар материал тупланылар, бөтен республикага өндәү ташланалар бит инде, һәм бөтен республикала халкы буны дәррәү күтәреп алды, материал тупланды. Ошо менә курултай тарафыннан һәм улар китапка барып киткәс, менә материалда тупланып, китапты әдерләргә вакыт еткәс, улар безгә мөрәҗәгать иттеләр һәм без уны менә шул гыйльми күдлектән үткәреп, үзебезнең методикага халып, үзебезнең критерийларны өстәп, менә бу китапты без уларга ярдәм итеп бастырыштык инде. Бу безнең бергә менә шундай хезмәттәбез инде курултай менән берлектәге. Без гомумән төрле проектларда бергәләп эшләбез. Ул бездән генә тормый бит инде ул. Менә без Башкорт дәүләт педагогия университеты менән берлектә төрле хезмәтләр латолар әзерләйбез, шулай бит. Менә Эфир турында, Нефтекам макалаһы турында латолар булды. Башкорт милли кухняһы турында булды. Шуннан соң Башкортстанның менә табигать мәктәп укучылары өчен әзерләнгән уен, шулай бит. Бына Нефтекам калаһына, Өфе калаһына айрым булды. Әдүем Башкортстан буенча ундай планда бар, әлбәттә. Менә без шул дәүләт университет, педагогия университеты менән һөйләшүләр бара. Планда әлбәттә бар. Вакыт кына итен. Һәм тагы шуны әйтеп үтәргә кирәк, Башкортстан халыклары фольклоры дигән энциклопедияның да быел кыш исем тою үткәне. Ул әле ханлы вариантта сыктымы?
ул басылып сықты. Без бұл китапты иң тәүдә шулай ук хөкүмәт заказы буенча билдәле безнең менә фольклориада үтте бит инде быелгы елда, ул бит инде 1 ел элек алда булырга тиеш иде, билдәле сәбәпләр аркасында күсерелде. Әмма был китапты фольклориада өчен дип тәгаенләп әзерләнек һәм ул дөнья күрде, бик матур китап килеп сыкты инде. Һәм ханлы вариант турында юкка гына харамадым, чөнки тәүдә энциклопедияның кагыз варианты сыга, инде күпмедер вакыт үткәндә ханлы электрон вариантын турында әйтә. Электрон вариант сыгамы монда. Электрон варианттар бына хәдә мин аңлатып үтәм. Безнең әле параллель рәвештә 2020 елдан былтыргы елдан Башкортстан интерактив портал без оештырдык. Һәм был электрон портал битендә, был порталда безнең менә ошо басма рәвештә күргән, китап рәвешендә дөнья күргән китаптардагы мәкаләләрне 20-нән ашу әлеге көндә мәкаләләрне без ошо порталга индергәнбез. Һәм һәрбер кеше унда инеп ошо порталга инеп мәкаләләрне укый ала. Әлбәттә, был һез аңлайһыгыз, китапта ул сыкканда шул көй нисек бар, шулай кала. Электрон порталда шулай битендә. Интернетта без был мәкаләләрне яңартып торабыз. Чөнки үзгәрешләр күп, кемдәдер ниндәдер наградалар бар, өстәмәләр бар, шулай бит. Без ул яңалыктарды индереп барырга тырышабыз. Әлеге көндә был эш дәвам итә, бөтен мәкаләләрдә әле эшкәртелеп бетмәгән, актуальләштерелмәгән, был эш әлеге көндә дәвам итә. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, һезгә иҗади уңышлар теләйбез һәм яңа шундай фәнни басмалар көтеп калабыз. Рәхмәт үзегезгә. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Башкорт энциклопедияһе фәнни учреждениеһенең гыйльми мөхәррире Гөлдәр Ишкинина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Сау булыгыз.